Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбер темалар турында кыскача. Яңа жылыту сезонына әзерлек башланды. Шолда жыллык челтәрләренә капиталь ремонт ясала. 25-нче комплекста да капиталь төзекләндерү үткәрелә. Бирдән инде үзгәрешләр көтелә. Йоршолда жылыту сезоны 21 яки 22 апрельдә тәмамланыр дип планлаштырыла. Бүген бу хакта башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов хәбәр итте. Моннан тыш шәһәрдә ГЭС бистәсе Почтамт районында җылылык челтәрләренә капиталь ремонт ясала. Сити менеджер төзелеш эшләренең барышын карады. Барлыгы 26 ноктада торба үткәргечләр яңартылачак. Шул исәптән машина юллары астында да. Толырак киләсе материалда. Төзелеш эшләре ГЭС бистәсе Почтамт районындагы җылылык трассасында бара. Капиталь ремонт 2 тармакта башкарылачак. Аларның һәрберсенең озынлыгы 120 метр тәшкил итә. Бу җылылык трассасы ГЭС бистәсенең 1-2 комплексларына, медицина учреждениесенә һәм башка объектларга хезмәт күрсәтә. Беркем дә уңайсызлыклар сизмәячәк дип хәбәр итте башкарма комитет җитәкчесе. Один из отличительных моментов нашего города – это то, что у нас закольцованная система, и потребители, которые находятся на этой нитке, имеют возможность получать это тепло по другим теплотрассам. Соответственно, они даже не узнали, что именно эта теплотрасса была отключена. Турба 1972 елда төзелгән, эксплуатацияләүнең уртача срогы 25 ел тәшкил итә, ә бу нормадан 2 тапкырдан артыграк. Есть сложности с протаскиванием, потому что нет возможности все открыть. Ну, труба изношена. На данный момент мы сделали больше половины трассы, не подвижка готова к бетонированию и камеры собраны. Сейчас после обеда будем принимать бетон и в дальнейшем уже закрываться канал и засыпаться. Шолда барлыгы 742 километр җылылык челтәре бар. Турба үткәргечләренең тузганлыгы 56% тәшкил итә дип хәбәр итә Татэнерго филиалы Йоршолы җылылык челтәрләре директоры. Быел 19 километрдан артык майданны капиталь ремонтлау планлаштырыла. Мы ведем просто плановые работы, как это вот предыдущие годы происходили. У нас получается где-то порядка 2,6-2,8% от общей протяженности меня. Конечно, это недостаточно. Но вы абсолютно правы, что мы применяем абсолютно новые материалы, ППУ-изоляции, системы СОДК. Это позволяет нам более эффективно эксплуатировать наши тепловые сети. Почтамт районында җылылык трассасын ремонтлау эшләре май бәйрәмнәренә кадәр тәмамланыр дип планлаштырыла. Шуннан соң участокны төзекләндерәчәкләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 25-нче комплекста да капиталь төзекләндерү үткәрелә. Бирдә турба үткәргечләр яңартыла. Бу эшләр җылыту системасында түгел, су чыгару челтәрендә алып барыла. Эшләр 31 мартта старт алган. Төзүчеләр яңартуларның беренче өлешен бу атна азагына кадәр тәмамларга планлаштыра. Ремонт эшләре җимерү ысулы белән үткәрелә. Моның ничек башкарылганын алдагы минутларда белерсез. Төзелеш эшләре 25-27 йортыннан ерак булмаган урында үткәрелә. Әлеге су турбасы 25-нче комплекска хезмәт күрсәтә. Бу исә 44 йорт һәм 30 меңнән артык халык дигән сүз. Ул ярты гасырга якын кулланышта булган. Норма исә 25 елны тәшкил итә. Әлеге вакыт эчендә турба яраксыз хәлгә килгән. Участокта эшләр җимерү ысулы белән үткәрелә. Бер тармак файдаланудан чыгарылган, ул яңартыла. При помощи оборудования проталкиваются штанги, цепляется нож, цепляется небольшое расширение. Также прикрепляется уже новый трубопровод, который смонтирован, имеется в виду готовый трубопровод. И при помощи тяги, скажем так, идет разрушение существующей трубы и протаскивается уже внутрь новый трубопровод. Яңа турба үткәргеч икесенең эчендә булачак. Шул рәвешле икенче турба өстәмә саклагыч булып хезмәт итә. Эш 3 участокта алып барыла. На данный момент производим работы, толкаем штанги на определенный метраж, вот сейчас, который будем протаскивать с той траншеи. Сперва толкаем штанги аппаратом, установкой, и затем, как только штанги, получается, протащим, уже саму трубу зацепляем и в данную траншею вытаскиваем трубу. Төзелеш эшләре коммуналь структурны модернизацияләү программасы буенча алып барыла. Эта программа подразумевает выделение на город Набережные Челны 1 миллиарда 889 миллионов рублей. Они все направлены на ремонт сетей
водоснабжения и водоотведения. Общая протяженность больше 40 километров, которая будет отремонтирована в этом году. И благодаря этому, я думаю, мы значительно улучшим состояние наших сетей водоснабжения и водоотведения. Түзүкләндерүшләре барлыгы 29 объектта алып барылачак. Хәзер аларның 5-сендә белгечләр хезмәт куя. Торба үткәргечләрне яңарту эшләрен төзелеш сезоны азагында кадәр тәмамлау планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе шәһәр халкын инде яраткан затлы балык ризыклары белән сөендерүен дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, Ерак Көнчыгыш бүләкләрен 20 апрельгә кадәр Грин Сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Тизән Пасха бәйрәме җитә димәк, өстәлгә нәрсә куярга дип уйларга вакыт. Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкәсе үз продукциясын тәкъдим итәргә ашыга. Чавыча аеруча популяр. Хит продаж, конечно же, королевский лосось. Изумительная рыбка, нежная, малосольная. Она богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика энергии хватит на целый день. Шикарная рыба. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир. Омега-3, омега-6. Улдык учиратында аксымнар һәм ойлы аминокислоталарга бай. Ул термик юл белән эшкәртелми, шуңа күрә продукттагы барлык файдалы үзлекләр сакланып калына. Шикарная икра, отборная, зернистая, слабосоленая, прям зернышко к зернышку, изумительная. Детишкам, беременным, богата витаминами, микроэлементами. Продуктны инде яратып алучылар һәм беренче тапкыр аны татып караучылар чиратка иртәннән үк җыела. Лосось и белая рыба, которая масляная. Она вкусная. Мне очень понравилась икра, очень вкусная. Бутербродом кушать, помазать на хлеб, сыр. Масло сливочное и икру. Ерак Көнчыгыш диңгез продуктларын Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмәсендә 20 апрельгә кадәр Грин Сәүдә үзәгендә беренче катта татып карарга һәм сатып алырга мөмкин. Керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Беларусь оя киемнәре күргәзмә ярминкәсе Чаллы халкын үзенең язгы җәйге коллекциясе белән сөендерүен дәвам итә. Өстәвенә монда төрек текстилен дә сатып алырга мөмкин. Сезнең Муса Җәлил урамы 55Б Үзәкрәт Сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Проблемалы аяклар чыгып торган сөякләр яки киң табанлылар өчен шишелеш бар. Беларусиядә җитештерелгән аяк киеме. Өстәвенә хәзер күргәзмәдә ир-атлар өчен дә, хатын-кызлар өчен дә язгы һәм җәйге коллекция, туфлиләре һәм ботинкалары күп. Данные туфли очень комфортные, подходят на любую полноту ноги и на такие проблемы, как выпирающая косточка, деформации пальцев. Обувь имеет красивую перфорацию по всей поверхности, значит вашим ножкам не будет жарко. Стелька анатомическая, подошва выполнена из качественного каучука, что дает амортизацию при ходьбе, снимая нагрузку на суставы. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый. Урын җир комплектлары, мендәрләр һәм юрганнар, искиткеч сыйфатлы плетлар. Хорошего качества, за практичность берем. Я никогда не была на белорусской ярмарке, но мне очень понравилось. Первая примерка мне шикарно. Беларусь оя киемнәрен һәм текстильне Муса Җәлил урамы 55Б Үзәкрәт Сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Нет, доченька, я не буду накрывать большой стол. Масло подсолнечное рафинированное 106,90. В семейный праздник Пасхи порадуй своих родных и близких вкусом из Камчатки. Цены от производителя с 14 по 20 апреля. Челны, ТЦ Грин, остановка Глобус. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 39 23 23.